Анкарада 13 сағат исәмісіз мақтаран таңшары бүгін 2025 жылдың 6 август шәршәмбі күні сіз тұрдан тұр эфирді Түркия Овазы радиосының татар тіліндегі топ-шорын тыңлайсыз. Топ-шоуымыздың бүгінгі шаралышында соңғы хабарлардан соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышық әзірлеген Ноғайша нәсихаттар программасы белән қызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңғы хәбәрләр. АКШ елбашы Трамп Израильнең Газада басып алу планын хуплымы, юкмы икәнлеген ачыклап салудан тайпылы. Журналистларның соравы уңайыннан Трамп бу карарның зур күләмдә Израильнең кулында булуын һәм артык аңлатма ясарга теләмәвен әйтте. Русия дипломатларының яу астындагы Фәлестин җирләрендә легитим булмаган Израильгә килеп урнашучыларның һөҗүменә дучар булуын белдерде. Русия тышкы эшләр министрлыгы җиткергәнчә, аккредитацияләнгән дипломатлар утырган рәсми хезмәт машинасы 30 июльдә канунсыз Гиват Асав торак пункты яныннан узган чакта һөҗүмгә дучар булган. Дипломатик номерлы машина Фәлестин милли җитәкчелегенә барган булган. Министрлык машинаның зыян һәм ишендәге дипломатларның сүз белән куркытылуын белдерде. Трамп Әрмәнстан һәм Азербайҗан лидерлары арасындагы тынычлык эшләшүләрен кабул итәчәк. Ройтерска әңгәмә бирүче АКШ рәсми затына күрә очрашу җомга көнне Ак йортта узачак. Пакистан полициясе элекке баш министр Имран Хан партиясының 100дән күбрәк әгъзасын кулга алган. Кулга алулар Ханның төрмәгә утыртылуының 2 еллыгы мөнәсәбәте белән планлаштырылган протест алдыннан оештырылган төнге тентү вакытында ясалды. Елбашы Трамп үзеннән соң Make America Great Again хәрәкәтен әйдәп барачак намзәтләрнең иң көчлесенең вице-президент Джеймс Дэвид Венс булуын җиткерде. Журналистларга әңгәмә бирүче Трамп варисы турында сөйләшергә иртәрәк икәнлеген әйтеп, Венсның искиткеч яхшы эш башкаруын һәм хәзерге вакытта мөгаен иң алдынгы әйдәп баручы намзәт булуын искәртеп узды. Бахтарам таңшасыз Түркия Овасы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Супермен кинотеатрларга кире кайтты. Әмма бу юлы бары тик начар кешеләр белән генә түгел, тагын да күбрәге белән көрәшә. Джеймс Ганның яңа Супермен фильмы кинотеатрларда күрсәтелә башланды һәм сәяси бәхәсләргә сәбәп булды. Фильм көчле күренеш белән башлана. Югары технологиялы армия бик нык сакланган шик кую коймасының артындагы саксыз тыныч халыкка каршы көч куллана. Бу сезгә таныш кебек тоелса әгәр, бу рәвешле абайлаучы сез генә түгел. Тамашачылар фильмның ачылыш сәхнәсе белән Израиль гаскәренең Газадагы рәхимсез гамәлләре арасындагы охшашлыкларга игътибар итә башлады. Бу фильмны Газада яшәгәннәр белән бу хәтле гаҗәеп охшаш кылучы нәрсәсен. ТРТ Глобаль подкаст тезмәсенең бүгенге бүлеге ТРТ World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Бүгенге чаралышта 2025 елның 15 июль көнне дөнья күргән Супермен Газаны хәтерләтүче хикая белән кире кайтты исемле язманы тәкъдим итәбез. Социаль медиа реакциялары яңа Супермен фильмы белән Израильнең Газадагы гамәлләре арасындагы охшашлыкларга бик тиз игътибарны юнәтте. Фильмнарга онлайн күзәтү ясаучы популяр бер сайт фильмны ачыктан-ачык Израильгә каршы дип бәяләде. Бу күзәтүне 9 миллионнан күбрәк кеше караган. Башка бер X аккаунты язмасында Суперменны карадым һәм искиткечеде бары тик дөньяны коткарудан гына гыйбарәт түгел. Политик, көнүзәк һәм Израиль-Фәлестин охшашлыклары һич яшермәгән дип әйтелә.
Бу чыннан да Газа турындамы? Югыйсә, тагын да кеңрәк бер хикәяме? Гаделсезлек, шикләр һәм көчнең үтәлеше турындамы? Режиссер Джеймс Ганн фильмның сәяси һәм әхлакый хикәя булуын әйтте. Аеруча Суперменның сәяхәтен мигрант хикәясе дип бәяләде. Фильм биректә АКШ илбашы Дональд Трампның кырыс миграция сәясәтләрен яклаучылардан реакция алды. Фәкать Ганн беркайчанда Израиль яки Фәлестин турында ачыктан-ачык сүз алып бармаса да, хикәя кайбер тамашачыларга моның кирәк булмавын уйландырырга итә. Ганның 8 июльдәге тәкъдир итү кичәсендә фильм турында әйткәннәре. Ганн мәдәниятның һәм социаль медианың үзәгенә тупаслыкның урнашуын уйлавын әйтә. Шуңа күрә үзгә бер персонаж тудырырга теләгән. Яхшы, игелекле берәү. Кем буларына һәм кайдан килүләренә карамастан мохтаҗларны яклаучы. Дәвам итәр алдыннан шуны искәртеп узыбыз кирәк. Моннан соңгы эрештә яңа Супермен фильмыннан спойлерлар булачак. Фильм DC франшизасының яңадан башлануы үзенчәлегендә. Ганның яңа DC галәменең башлангычын вәкиллек итә һәм Supergirl һәм курку фильме Greyface кебек киләсе проектларның хәбәрчесе. Фильм безне ике уйлап чыгарылган ил арасындагы бәрелешләргә алып бара. Боравия һәм Джарханпур. Бу бәрелеш шунда ук Газадагы вазгыять белән чагыштырып карауларга юл ачты. Дэвид Коренсвет Супермен ролендә. Хикәя Суперменның АКШ бригадасы Боравияның тагын да фәкыйрәк күршесе Джарханпурны яулап алуын тоткарлавыннан 3 атнадан соң башлый. Боравиялар этник буларак ак тәнле итеп тасвирланган булса, Джарханпур халкы исә андый түгел. Боравияның көчле Америка Кушма Штатлары ярдәм итүче армиясе бар. Джарханпур исә саксыз һәм фәкыйрь итеп күрсәтелә. Фильмда бер якны икенчесеннән тагын да көчле итеп күрсәтелү өчен аңлы рәвештә тырышлык сарыф ителә кебек. Боравиядән танклары, һава көче һәм көнбатышның яклавы бар. Джарханпурның исә сандаллы тыныч халкы һәм кым бураннары. Сәхнәдә Джарханпурлылар саксыз рәвештә кача, кайберәүләр коткарылу өмете белән Супермен байракларын күтәреп селки. Күренеш бик таныш. Шик буе коймасы, мылтыклы солдаттар һәм курыккан тыныч халык. Моннан тыш, Боравияның яулап алуы җирле халыкны башка урынга күчертү һәм җирләрен басып алу өчен колониалистик тырышлык буларак итеп тәкъдим ителә. Шомлы бер сәхнәдә тәҗрибә кораллары тыныч халык өстендә сынап карала. Башка бер күренештә таяклар һәм ташлар белән шик буе коймасына якынлашкан кешеләргә мылтыклардан ут ачыла. Бу сәхнәләр чынбарлыкка коркытырлык дәрәҗәдә якын. Журналист Лоис Лане Рэйчел Брошаган геноцид режимы Боравияның позициясен яклап, тагын да көчле Джарханпур хөкүмәтенең киләчәктә яңа була алуын әйтте. Бу да Хамаска карата еш-еш әйтелгән аргумент. Шашыклар моның белән генә бетми. Фильмда Супермен гаиләсен һәм бөтен цивилизациясын юк иткән геноцидтан исән калган бердәнбер кеше. Шушы узгандагы аның Джарханпурда кабатланган кырыслык һәм гаделсезлекнең күчәрен, циклын аңлап, абайлап алуына ярдәм итә. Көчле режимга каршылык күрсәтүчеләр АКШта документсыз мигрантлар өчен кулланылган каты сак астында тоту үзәкләренә охшаган урыннарда тотыла. Кешеләр үзләренең дәрәҗәләреннән, абруйларыннан һәм шәхслекләреннән тартып алуына мәхрүм ителә һәм система тарафыннан оныттырылу өчен бер номерга әйләнә. Бу чынбарлык бик күп Фәлестинне хис иткән кебек. Кешелексезләндерелгән һәм билгесез вакытка хәтле төрмәгә утырту вазгыятын чагылдыра. Бу хикәя элементлары
Авыр tuyulırга mümkin. Lekin Superman hikayelerine yot түгел. Superman her вакыт гаделлекне яклады. Иске комиксларда нацистлар һәм АКШтагы ак тәнле орукның өстенлеген яклаучы Ku Klux Klan белән көрәште. Фақат бу юлы дошман тагын да модерн һәм тагын да күбрәк манипулятив. Николас Хаулт уйнаучы тискәре персонаж Лекс Лутхор интернетта мыскыллау кампаниясын башлады. Социаль медианы ялган хикәяләр белән тутыру өчен маймылларны куллана. Компания анти-ислами үзенчәлекләрне йөртә һәм Суперменны дөньяны басып алу өчен гарем тотуда гаепли. 7 октябрьдән соң Израиль рәсмиләре фәлестинләрне нигезсез вәхшилекләрдә, зулымда гаепләүче, котку салучы хикәяләрне таратты. Фильм көч куллануны аклау, кырыслыкны легитим кылу һәм каршылык белдерүчеләрне кимсетү, оппозицияны хурлау өчен пропаганданың ничек кулланылуын күрсәтә. Моннан тыш, миллиардер культурасына да кагыла. Лекс Люхор Трампка охшаш фигура буларак тасвирлана. Байлык һәм хакимият көче белән мавыга. Златко Бурич уйнаучы Боравия лидеры Василь Гларкос Израиль баш министры Беньямин Нетаньяхуның нечке каплавы белән камуфляжлашкан рәвеше, җир туфра курлау, газ майданнарын басып алу һәм иң югары бәяне бирүчегә сату белән мактана. Ике зат табыш өчен Зарханпурны бүлешә. Джеймс Ганның соңгы сценарийын 2023 елның октябрь айында Газа сугышы башлангыч ук яза башлауы һәм декабрьдә бетерүе әйтелә. Фильмда төшерү 2024 ел башында башланды. Боравия һәм Зарханпур DC комиксларында моңа кадәр дә бар иде. Фақат бу фильм аларга яңа символик үзенчәлек бирде. Ачыктан-ачык Израиль һәм Газаның урынына куелуы әйтелмәсә дә, булар гаделсезлек, сугыш һәм кешеләрне үз урыннарыннан күчерү өчен метафоралар. Бу да тагын да зуррак сорауны күтәрә. Супер каһарман хикәясе чын дөньядагы кайгы михнәтләргә бу кадәр туры килгәндә, бу дөньябыз турында нәрсә әйтә? Тамашачылар бүгенге заманча тормышны чагылдыручы хикәяләрнең булуын тели. Пропаганданы сорау астына алган, авторитетка каршылык күрсәткән һәм хакимият көченең җавапка тартылуының зарурлыгын хәтерләтүче хикәяләрне. Супермен тәүге тапкыр 1938 елда икенче бөтен дөнья сугышы алдыннан глобаль чуалышлар, тетрәнүләр булган дәврдә хасил булды. Беренче хикәяләре тотырсызлык һәм хозурсызлык белән буышкан дөньяны чагылдыра иде. Бу соңгы версия исә безгә шуны хәтерләтә. Иң фантастик хикәяләрдә хәтта тынычсыз итүче чынбарлыкларны чагылдыра ала. Кайчагында иң көчле герой сугышмый, сугышларны аңлавыбызга ярдәм итә. Чираттагы язмабызның ахырына якынлаштык. Супермен кире кайтты. Бу юлы сәхнә Газаны хәтерләтә исемле бүгенге язмабыз ТРТ вортта чыккан мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Ногайча нәсихәтләр. Hörmetli tınlavçılarımız, buyuma hem şükür baresinde haberlasamız. Ötken yuma Allah'tın, er bir zattı, hem kainattı, insanlardın şükrüne karar almen yaratkanın,
Alemlerdi iş işke, tögörök tögörök yaratkan son, en ortaga rızıktı salganını aytkan edik. İnsanlar yanvarlardı, rızıkka kızmatçı etip, rızık emrine bergenin, rızıktı berisine söz iyiyesi etkenin, insanlar yanvarlarga, rızıktın boysundurganın, aytıp taslagan edik. So manelerdi ders bergen, ükön teren bir alimdin, söylegönü ol manelerdi kalgan yerinden alsak, nav hakikatlardı aytkan. Ziyadası rızıktı, bir neşe keng bay kazna ete berip Hak Rahman neşe nimetlerini rızık işine salgan. Hatta sosu rızıklardın kaç türlüsü işinden yalgız bir tek çeşitinin tertlerini tanı üçün tilimizdin üstüne aşavlar sanavınşa manevi ince ince kişkey ölçemler salgan. Demek kainat işinde en acayip, en zengin, en garip, en şirin, en keng, en yarası hakikat rızıkta bolgan. Endi barabar körsök, erzat kaydey rızıktın tögörögünde yığılgan, beri soga karap turgan, aynı sonday rızık tağı, maddi manevisimen, közlörgö körüngönü, tağı körünmögönümen, neşe çeşit türlüsümen, alimiz sözümüz ben, şükrümüzge baylangan. Şükür kelis kasında, tağı şükürdü östürgen, şükürdü körsetken. Hatta aşangan rızıkka iştak süyümüz bir türlü şükür bolgan. Sosu şükürge alimler fıtri şükür dep at salgan. Ayrıyeten tatin tabıp zavk alganımız özümüz bilmesek de sosu şükür bolgan. Algan zavklarımızdan biz son nimetlerde tatlerimen berisini süygönümüz alimiz ben Allah'ka nimetindi bek süyömön saga teşekkür etemen manesine kelgenge sosu şükür bolgan. Nav şükür yanvarlardın kötörösünden körüngen. İştak bınan yevleri özleri bilmese de olar üçün şükür bolgan. Tek insanlar yoldan çıkıp tuğra yoldan burulganda son nimettin erüligin Allah'a bermey turup sebeplerge bergende şükürdün yakşı kebini avustırıp şirke tüsken.
Nimettin esas iyisi Kudayımız bolgan halde Allah'tan başkasını özüne ortak koskan. Er yagıman Allah'tın bolgan sosu nimetike başkalardı iyiye etken. Şükür etiliyek tek iyiye Allah bolgan halde tıstan körüngön sebepke teşekkürünü bayılap Kudaydı eslemegen. Başka bir hakikat rızık bolgan nimetlerde yaxşı süslü suretler, bek yarasık kokular, neşe yaxşı tətlər şükürge şakıruşu bolgan. Kaytip bolar eken desek, nimetteki gözöllükler esi bolgan kimdi, nimetlerdi süyüge, süyüğünü aytuğga, şevk degen berk tilevge, bari halktı yönetken. Nimetlerdi süydürüp, bir yaktan arülügün, yaxşılığın kördürüp, soga örmötke bardırgan. Sosu örmet ali tağı, manevi şükür bolgan. Bari esli insanlardın, gönülü yaxşı kullardın, karavuşlarını bari, dikkatini özü betke tarta berip, yarasıklıktı, nimetteki yaxşılıktı, maktavlarga bardırgan. Sosu maktav, örmet sözdör menem kulluklarman, şükürlerge yol aşkan. Ziyadası sokulga, sonu şükürge salıngan, en yaxşı tətli demdi, ullu zavktı tattirgen. Demek demli sosu nimet, kıska ötüşü bolgan, bilingen demi kasında, daim bolgan hakiki sonsuz tətler, zavklardı, şükür etken kimdin, bərisine təttirgen. Nege dese işine salıngan yasırın tatti, Rabdın yaxşı karavını, Rahmani iltifat degen, Kudaydın razılığın, so şükürmen kazandırgan. Kalgan başka manelerdi, aytuğdu, Hak Rabbimiz, keliyek yumalarda bizge nasip etsin inşallah. Sağlıkman kalınız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programı her gün Türkiye hem Kazan vakıtı bilen gündüzge saat 1'de 16 metrli kıska dolkanın 17.615 kHz ışığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapkır w.trt.dinna.com internet adresi aşı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңна qo'shimtasidan Voice of Turkey What East radio kanalidan topshula. Yorta saatlik topshularımızdan qabatlawun Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kechki 8 o'rtada 42 daraja kun chig'ish yo'nalishdagi Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilan 3 tapkır w.trt.dinna.com internet sahifasi osha Vot West radio kanalidan tinglaysiz. Әлегә biz sizni bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuv qadar.